Саумығыз қайырлы сағатта мұқтарым милләттәштәр эфирда башқұрттар тапшылы. Программаны әдірләусі жәді түркім есімінен студиялы әді Рафиқ Ахматшин сәлемлей. Башта темалар тұрғында қытқаса. Башқұрт ауылдары, бәлекей ауылдар бітінді. Мына оларды орыс мәктептеріне қошып ол. Мына мен ойлайым, бұл дөрес политика туғылдыр деп. Мәғарифті оптималәштіру бұйылғы оқу елында давам ете. Қалсалар да көзімні, бермәдім мен сөзімні, халқыма қызмет етерге сақладым мен өзімні. Башқұрт халық сәсәне Фәрәх Дәулетшінің варифтары. Бір хыялым бар, что ресторан Башқұртстан эштергә монда Копейск қалағында. Силәбе өлкәһенең Копейск қаласы башқұрттары халқыбыз данын тарата. Өз илемдә яшәп үз алдына эш табарга була любой вакыт. Ырымбур өлкәһе Куандык районы Акбулат халқы туган авылы нигезен корытмаска бар көсен һалган. Россиядан анамның әкесем, шешесем бар екен, һәммәс безләр әкетемсеп келсе, апай бермеген. Карагалпакстанда күренекле башкорт драматургы Мөхәммәтша Борангуловтың нәселдәре яшәй. Яңы уку елы башлануга анаулы гына көндәр калды. Кыңгырауда сыңлаган осырда мәгариф өлкәндәге хәлдәр игътибарда яшәле бите. Хуңгы осырда каникулдан һуң эшмәкәрлеге туктатылган белем усактарын барларга күнеккәнбез. Оптимальләштерү дигән сәясәт төзүмдә был. Мәктәптәрдә балалар һанына карап финанслау бәләкәй авылдардагы мәгариф усактарына көн калдырмай. Әлбәттә, бу үзгәрешләрнең иңгә яктары бар тәюсләрдә булыр. Укытучыларның хезмәт хакы күтәрелә, зуаррак мәктәптәрдә белем бирү сыйфатлы яхшырак. Безнең хәбәрчеләр мәсьәләнең асылын Белорет районы Егәде мәктәбе мисалында асыкларга тырышты. Егәде авыл советы биләмәһенә Бакый, Харалы, Өметбай, Ботай авылдары карай. Бүген 5 авылга бер мәктәп эшләй. Ул 5 авылдың икәүһендә хәзер бөтенләй мәктәп юк. Ул бына Өметбай авылы, онда бөтенләй ябылды. Һәм Бакый авылын, ошо безнең мәктәпкә Бакый авылының мәктәбен филиал итеп куштылар. Балалар Ботай авылыннан килеп укый, ошо безнең мәктәпкә 18 укучысы. Өметбайда бунан 15 ел элек башлангыч мәктәп ябылгас, халык күпләп Егәдегә, Белоретка татлыга күскән. Бүген Өметбай картала юкка сыга барган авыл дип күрһәтелә. Был күренеш ошо ердә яшәгән халык өчен бик аяныз. Эшһез калган укытучылар да булды. Күп кенә гаиләләр балаларын ситтә укытмас өчен күсеп тә киттеләр. Менә бу авылдарга, бәләкәй авылдардың тамырына балта менән забу менән бер бит инде ул. Менә бу күбенсә менә башкорт авылдарына кагыла ул. Чөнки башкорт авылдары бәләкәй авылдар бит инде. Менә уларды урыс мәктәптеренә кушып ул. Менә мин уйлайм, ул дөрес политика түгелдер дип. Ботай авылы балаларына мәктәп автобусы йөртәлә, башлангыч класс балалары өлкән классларда дәресләр беткәнен көтеп, 3 сәгать көтеп утырырга мәҗбүр. Йетмәһә удайтылган көн төркемдәре лә эшләмәй. Кыскаһы, балалар ял итә, акыллы зиһен үстерә торган кадерле вакытларын вокзалда утырган кебек көтеп утыра дип зарлана ата-әсәләр. Безнең Ботай мәктәбеннән йөреп укыгандар, уларда автобус йөртә ул. Но төрле вакыт була, кайсы бердә буран да булып куя, автобус ватылһа, уларды ата-әсәләр алып киләләр инде, кайсы вакытта килми дә куялар. Кирәй Кыпсак башкортларының Өметбай авылында узгарылган йыйынында Белорет районы хакимияте башлыгы урынбасары Илгиз Сафаулы Теләүбаев былай дип белдергәйне. Мин моны рәсми рәвештә белдерәм, Белорет районында бер мәктәптә ябылманы. Бакый авылында моны әлеге вакытта мәктәп бар ул, ләкин ул вакытлыса дигән консервация дип атайбында, ни өчен дигәндә анда балалар ханы бик әз. Оптимальләштерү уку процессы уның сифатына ла яхшы йогынты яһамай. Бер дәрес өчен бүленгән 45 минут вакытты укытучы 2 класс өчен бүлергә мәҗбүр. 2012-13 елда шул оптимизация аркасында без сыйныфтарды берләштереп укыттык. Мәсәлән, минең 6-сы һәм 7-нче классларым әсә телен бергә укыналар, ултырып укыналар. 6-нчы класста 5 бала булһа, 5-кә якын булһа, 7-нче класста 6 бала, 11 бала. Шуннан 29, күбрәк бирәк 10 менән 14 бала булып китә торгайны. 10 менән 11 бергә укыналар. Буның сәбәпләре нимәләр дип кызыксынабыз? Финанс минуста тип тигән һәмәгәрәк инде классларды бергә кушу. Бергә кушып укытабыз. Мәсәлән, музыка дәресләре, черчение дәресләре, уны искусство дип атайбыз бит инде. Артабан, ләкин күбрәк былтыргы елларда тарих дәресләрендә 5-6 классларда без куштык. Технология дәресләре кушылу осрактары. Артабан киттек физкультура дәресләренең кушылуы. Ләкин иң аяныслыгы шул туган
туган тел дәрестеренең кушылып укытылуы. Егәде мәктәбе быелгы уку елына тиклем урта мәктәп статусында эшләнә. Быел укытучыларның иң олы теләге урта мәктәпте һаклап калу һәм классларны берләштермәенчә укыту. 11 класстар булмай дип әйттеләр инде оптимизация аркасында. Балалар ханы әз. Ләкин балалар ханына килгәндә бездә быел 10 укучы 9 классы тамамланы. 10 укучының бер 6-ын алып калганда ла 10 классты асып ебәрү мөмкинлеге бар. Әмма быелгы уку елында Егәде мәктәбе статусын һаклап калһа ла, 10 һәм 11 классларда балаларның авылда калмавы ачыкланды. 5 авыл балаларына белем биргән мәктәптәге хәлдәр торышын аңлатуды һорап, рәсми вәкилләргә мөрәҗәгать иттек. Менә 9 елдан алып Бакый мәктәбе Егәде авылы мәктәбенең филиалы итеп үзгәртелгән. Шул Егәде авылы мәктәбенең директорының приказы менән Бакый авылы мәктәбе вакытлыса ябылып торды. Әгәр дә балалар ханы булха, балалар мына яңа туып алар артха, без бүгендән әзербез мәктәп директоры приказ язала, Бакый мәктәбен киреннән асырга. Егәде мәктәбе әлеге вакытта 11 еллык мәктәп, тик мына былтыргы елда балалар ханы әз булу сәбәпле Егәде мәктәбендә 11 класс булманы. Мына быелгы уку елында 11 классында буласак, менә әлеге уку елында 10 класстар булмаячак балалар әз ханы булу сәбәпле. Тагыла бер уку елы башлана. Егәде мәктәбенә быел 9 бала укырга килә. Уларга бит Рәсәй мәгарифында кабул ителгән яңа карарлар мөһим түгел. Яхшы белем һәм тәрбиягә мохтаҗ улар. Сәсән төяге. Башкортстанның халык сәсәне Фәррәх Дәүләтшиндың язмышы Бөрү районы Яңы Байыш авылы менән тыгыз бәйле. Хүз остаһы сыгышы менән Дүртөйле районы иске уртайдан булһа ла, был яктарды үзенең туган төяге дип атаган. Бүген Яңы Байышта күпселек бәләкәй авылдар күк хынылыш осырын кисерә. Уның язмышы менән безнең хәбәрчеләр дә кызыкынды. Ардаклы шәхестең кызы 26 яшьлек Зөләйха Дәүләтшина туган авылының бындай хәлгә төшүен күреп яна әрней. Башкорт сәсәненең варисы бигрәк тә авылдашларының тамырларыннан ситләшүен авыр кисерә. Авылның атаһы халкына хезмәт итү өчен тума хукыр көенсә, баш калага яяу йөрер булган. 39 елны шулай Уфага китте, Союзга барам дип инде үзләре. Ул гәштә җыяу бара торган, җыяу кайта торган инде вакыт. Шуннан бу китте, юк. Bir zaman kişkene sıyır koytmadı da men sıyır izlep ketip baram. Bir maşina uzup gitti. Şunda bir hatın, bir bala bile әтей oturgan Союзда mana şu делегация bile delegat bulup yürügen. Şunda başta Kuvanka, Башкорт жиләне şu aytıp әтейni tanımayız da. Ol hatın Латышка buldu. Qoyandır şu делегат булып килгән дә шул хатын монда озата килгән. Фәррәх Дәүләтшиндың язмышы бик аяныслы. Милләттәшебез дә бик иртә ятим кала. Тәүге катыны 4 балаһы тиф авыруыннан үлә. Үзе кагыз фабрикаһында эшләгән сагында пар торбаһы шартлауыннан күҙһеҙ кала. Шулай да төшөнкелеккә бирелеп, үзенә йомылмай. Был вакыйгадан һуң халкы мәнфәгатен кайгыртуга үз көсен ныгырак егә башлай. Яза белмәде. Без бәләкәй чактан сорап шул яздыразыр инде. Без бала кешесе бит. Өйдә торасы килмәй, утырасы килмәй, чыгабыз да йөгерәбез. Ул мәрхүм кәем. Аны тыңламаган кеүк тә безгә уйнарга кирәк. Шуны бик бер шулган чаклары булды инде. Ул үзе яза алмады, бернәрсә дә күрмәде. Күрмәгәч, бала чагыннан укымаганда инде ул бер нәрсә белмәйди. Только менә үзе чыгара, үзе шундук язган кебек итеп сөйләй. Яңы Байыш төп башкорт авылы. Уның үткәне туранан-тура Дүртөйле районы Иске Байыш авылына барып тоташа. 1859 елга документтарга ярашлы бында 416 башкорт, 15 яһаклы татар, 54 мишәр яшәгән. Шулай да авылда күпселеге асаба халык тәшкил итүенә карамастан, укыту татар телендә генә алып барыла. Фәррәх Дәүләтшиндың балалары хатта ияне лә туган телен өйрәнү бәхетеннән мәхрүм кала. Татар мәктәбеннән бетергәч татар теле укып, хәзер инде күчеп башкортча сөйләшергә авыррак, бу якларда
башкорт теле өйрәнү юк. Ну, үз диалектына булгандыр инде, үз диалекты буенча. Бирай башкортлары, бирай башкортлары, мына Васкын, Балтач башкортлары алар үзләренчә, үзебезнең диалектта. Без күбрәк мына дүртилләр, илешләр тоже бит инде алар күбесе мына бөтен як башкортлары дип сөйләделәр. Ну, шулай да инде үзебезнең диалект. Яңа Байыш балалары хәзер 2 сакрым атлыктагы Үрге Аласынтау мәктәбенә йөреп укый. Нисәмә елдар дәвамы халыкты үз асылыннан ситләштерү, диалекттагы үзенчәлекләрне исәпкә алмау эҙһеҙ үтмәгән. Авыл балалары күбрәк туган тел буларак татар телен һайлай. Хәзерге заманда белем, техник мөмкинселектәр киңәйде. Әммә дарман дәрт кәмене, битарафлык көсәйде. Ә ниндәй дәһшәтле замандарда, милли башлангыстар эҙәрлекләнгән осорда, ошо бәләкәй генә йортка төньяк көнбайыш башкортларының рухлы әдиптәре йылып, башкорт язмышында катнашкан, халкына үҙ һүҙен еткерергә тырышкан. Гайнан Амири белән барып, моны Москвадан алып кайтты. Калинин вручал. Калинин карт бирде дип. Монда бит шигыре да бар, орден алганда дигән. Яш вакытта мин эшләдем приискада, заводта, эшсез хакка күп эшләдем. Эшем китмәде хатка. Эшсез хакка эшләгәнгә байлар риза булдылар. Мине сукыр иткәннән соң фабрикадан кудылар. Алар алсалар да күземне бирмәдем мин сүземне, халкыма хезмәт итәргә сакладым мин үземне. Сәсәндең ияне Рәиф Кәбиров олатаһын хәтерләмәй. Уга 1 яшь булганда башкорт сәсәне был дөньянан китә. Үҙен күрмәһәм дә уның яхшы даны һәр вакыт артымдан ияреп, ярдәм итеп йөрөнө ди милләттәшебез. Гомумән, Фәрәх Дәүләтшин авылдаштары, тугандары, каләмдәшләре арасында гына абруй казанмаган. Ул бөтен башкорт халкының һөюен яулаган. Уның каберлегенә илткән хукмактың буш торганы юк. Тик мәрмәр ташка башкорт улының туган халкына мөрәҗәгате татар телендә басылуы күңелдә иде. Шулай да киләсәктә авыл халкы тамырларын өйрәнер, хак асылына кайтыр дигән өмет зур. Силәбе эргәһендәге Капейск ҡалаһы борынғы Туғайкүл ауылы ерендә урынлашҡан. Уның тарихы тураһында тәүге яҙма мәғлүмәт 1710 йылда тип билдәләнһә лә, ауылға 1736 йылда уҡ нигеҙ һалынған тегеүселәр дә бар. 1907 йылда Әшә ҡасабаһы сәнәғәтсеһе Туғайкүл янындағы таш күмер ятҡылыҡтарын ҡуртымға алып шахта төҙөй. Ҡасаба барлыҡҡа килә, уға Капейск дигән исем бирәләр. Киләһе яҙмабыҙ башҡорттар нигеҙ һалған ошо ҡаланан әҙерләнде. Атамаһы рус теленән ҡаҙыу һүҙен аңлатҡан ҡасабаға 1933 йылда ҡала статусы бирелә. Төп асаба башҡорт ерҙәре булараҡ был ҡалала һәр ваҡытта ла башҡорттар йәшәгән. Һәм улары ҡаланың ижтимағи сәйәси тормошонда мөһим роль уйнаған. Хотя достаточно и молодой город Капейск, да, но можно сказать, что одно из коренного населения города Капейск – это башкиры. И одни из первых именно шахтеров, которые образовали этот город, это были башкиры. Ҡала башҡорттары ҡоролтайы менән тығыҙ бәйләнештә эшләй Альберт Асәдуллин. Милләттәштәребеҙҙең мәнфәғәттәрен ҡала етәкселеге алдында яҡлай. Уларҙы борсоған һорауҙарҙы күтәреп сыға. Капейск башҡорттары тураһында бында эшсән, ышаныслы дигән фекерҙәр нығынған. Что еще отличает именно наш башкирский Курултай города Капейска? Ну, я думаю, что всех башкир. Это вот какая-то очень большая теплота и доброжелательность. В народе есть такая поговорка: от Урала на весь мир ходит слава про башкир. Ну, действительно так, но хочется сказать, что вот башкирский вот у нас центр, несмотря на то, что они несут в массы свою культуру, они очень уважительно относятся к традициям других народов. Ҡаланың тыуған яҡты өйрәнеү музейы менән ҡоролтай ағзалары араһында ижади хеҙмәттәшлек булдырылған. Билдәле шәхестәр менән осрашыуҙар уҙғарыумы, музей фондына башҡорт милли экспонаттарын туплаумы, һәр эштең маҡсаты бер — халыҡта үҙ асылыңа хөрмәт тәрбиәләү. Это в части поддержки культурных центров, это организация изучения родного языка, возможность культурного обмена, то есть обмен делегациями. Вот эти все планы есть, и эта программа не одного года. Она рассчитана на достаточно длительный период времени. Ҡаланың төп мәҙәниәт йортонда башҡорт ҡоролтайы өсөн бирелгән махсус бүлмәне милләттәштәребеҙ бай экспозиция менән биҙәгән. Вот эти дипломы, эти грамоты, благодарственные письма, это, наверное, говорит о многом, как работает этот коллектив на территории Капейского городского округа и как его любят и ценят в области. Ҡала башҡорттары ҡоролтайын һәм Аҫылташ коллективын бына бер нисә йыл Рәмилә Асабаева етәкләй. Бер ниндәй ҙә финанс ярҙам күрһәтелмәгән йәмәғәт ойошмаларын етәкләү күп рухи көс, ваҡыт талап итә. Әммә фиҙаҡәр милләттәшебеҙ бер тотонған эшен ташларға уйламай. Мы гордимся своим великим народом, его богатейшим духовным наследием,
Ну, нам выпала роль быть пропагандистами, носителями этой культуры. Башкорт Корултайы ағзалары Асылташ ансамбле кала мәдәният тормышында ла ихлас катнаша. Өлкә конкурсларына бару өчен һәр сак ярдәм итәргә әзер торучы милләттәшләребез дә бар. Шул хәзер яхшы коллектив Асылташ, Рамиля Асабаева руководитель бу. Алар бөтә конкурста участвовали. Ну, калай асык күңелдән кешеләр эштәгәс, калай аларны поддерживать итмәй, ярдәм итмәй аларга. Асылташ ансамбле башкорт милли йырдары менән кала кафеһендә ла сыгыш яһай. Уларның был сыгыштары эшлекле эшкуар Артур Хазаровка ла зур эшкә тотынырга сәбәпсе була. Бер хыялым бар, что ресторан Башкортстан эштәргә монда Копейск каласында. Фундаментта бар, берничә айдан уже стеналар күтәреп, полностью уже эштәргә итә. Ну, Аллаһ шөкер, уйда бит инде көтгәне уже проект булыр полностью. Асырга да. Копейскида барлыгы 140 мең кеше. Шуларның 2000дән артыгын башкортлар тәшкил итә. 75 милләт вәкиле яшәгән калала ватандашларыбыз лаеклы урын биләй. Ерһеу атамаларында халық асылы, ешқына башқұрт ауылдары бернесе исем йөрөтә. Яңырақ бедің ижади түркім сәфәр қылған Ырымбур өлкәһе Куандык районындағы Акбулат ауылында урындағы халық Буранғол һәм Барага айтып атай. Бұл төбәктә эшһөйәр, рухлы милләттәшләребез яшәй. Заман ауырлыктарына карамастан улар асылын югалтмаган. Балаларым үсіп тәгенә буйга yettiler de taralışıp sığıp gittiler. Мәрзия Казбулатова авылының гөрләп торганы сагын юкына. Әүвәлге замандарда дан тоткан газиз төягенең бүген етемһерәп калуы оның күңелен кыра. Оның балалары ла күпселек авылдашларыныкы кебек ситтә эшләй. Инәй ияне менән генә дөнья көтә. Авыл зур ине, күңелле ине, әбиләр күп була торган ине, байрам үрләп тора торган ине, мөселман байрамы, авыл былай байрамнарда, ну хәзер инде әйтергә кирәк, мөселман байрамы лаһирәк иде, яшьләр арасында ла алай-болай гына байрам. Байрамды байрам бите белмәйбез вообще. Заманында һикән йорттан торган, үзе мәсете, тирмәһе булган авылда бүген 15-20ләгән өй буш тора. Уларның хуҗалары башка якын тирәләге авыл калаларга күсеп киткән. Бында калусылары ла ситтә эшләргә мәҗбүр. Авылда мәктәп тә ябылган. Балалар күрше Сабатар авылына йөреп белем ала. Башкорт теле өйрәнелмәгәс, яшь буыны туган телен оныта бара. Олы кешеләр үзләренсенә һөйләйләрендә, улар монда 50 елга хәтлем Заншора дигән авылда башкорт мәктәбе булган. Шунда укыганнар, без укыманык. Шуга һөйләйдә рәтләп белмәйбез, язала белмәйбез дигән мәгънәдә. Мин укытучы буларак инде күреп торам, баягы үзебезнең авылдан килгән балалар башкортса күбенесе һөйләшә. Вот менә югары сыйныфта укыганнар, бәләкәсләре уже һөйләшмәйләр. Ир егетләрнең гаиләһеннән озак вакыт айрым яшәве бала тәрбияләүгә лә кире тәэсир итә, тәҗрибәле мөгаллим Азат Буранбаев. Уның үзенә лә 15 ел Сабатар авылына йөреп укытырга туры килә. Милләттәшебез район өлкә башкортлары тарихына багышланган бик күп материал туплаган. Укучылар менән елда тиярлек фәнни-гамәли экспедициялар оештыра. Күптән түгел ул Муса Ялилдең быга тиклем билдәле булмаган шигырьләрен таба. Был әсәрдәрдә һугыш ветераны Гыйбадулла Салихов әдип менән бергә Польшала тоткында булганда язып алган. Шигырьләрен переводить дигәндә үзебезсә башкорт укучыларына барып, вот һәйбәт матур шигырьләр. Вот ул Алатай һугышыннан кайткан монда. Вот ул һугыш вакытында булганда туганнарына, хатынына извещение бергәннәр, что үлеп калган дип. Вот. И уны әйтәм булай инде 2 мәртәбә туган кеше дип, потому что 43 елы уже туганнары уйлаганнар, что үлгән дип, ул 46 елы кайткан.
Акбулатта тауган авылын ташламай, уны тергедергә тырышып яшәүсе милләттәшләребез дә бар. Мәсәлән, Дүс Мөхәммәтовтар гаиләһе 47 ел бал корты тота. Идел агай бердәм хужалык усырында ла яраткан шөгылен ташламай. Уга улы менән ияне лә кушылган. Гаиләнең 60-тан ашыу умартаһы бар. Үз илеңдә яшәп, үзеңдә природада яшәп, үз алдыңа эш табарга була любой вакытта. Ул моны Сибир дип китәләр дә, Сибирдән аз булып акча алып кайталар да, шуннан начинается пьянка. Если бетерәләр дә тагы китәләр, ала ни файда? Ала файда юк. Эш эшләгән, моны аяк астында акча тапалып ята ул. Аны берәү дә ялкаулар эшләгәннәр gibi. Яраткан эше, етеш дөньяһы булган гаилә рухи тормышында онытмай. Рөстәм Дүс Мөхәммәтов мәдәният йортында эшләй. Кавандык калаһының Актирмә башкорт милли үҙәге агзаһы. Гомумән, табигать менән гармонияла яшәүсе гаилә тату да, бердәмдә. Киләсәктә улардан авылдаштары ла үрнәк алыр дигән ышаныс бар. Ташкент икмәкле кала дигән әйтемде барыһы яхшы хәтерләйдер. Был һүҙҙәр юктан гына килеп сыҡмаған. Узган бу аттың 20-нче йылдарындагы йот мәлендә байтаҡ кына милләттәштәребеҙ аслыҡтан ҡотолоу маҡсатында тап Урта Азияға һыйынған. Һуңынан репрессиялардан ҡасып китеүселәр дә һуғыштан һуңғы йылдарда Сиҙәм ерҙәрен һөрөү урындағы сәнәғәтте күтәреү маҡсатында күптәр был төбәккә күсенде. Ҡарағалпаҡстандың Чимбай ҡалаһында йәшәүсе Малахан апай Ильясованың яҙмышында ла тотыш халҡыбыҙ тарихы сағыла. Уның менән беҙҙең ижади төркөмдә осрашты. Милахан апай бөгөне күсинәһеләй Ильясовтарҙың бар нәҫелен тотоп тора. Уның атаһы Ғайзулла Ильясов сығышы менән Ырымбур өлкәһе Красная гвардия районы Үргә Ильяс, ягъни Тәңес ауылынан. Бөйөк ватан һуғышына тиклем үк Ҡарағалпаҡстанға килгән. Милахан апай да шунда тыуған. Ҡарағалпаҡ мәктәбендә уҡыған. Мен туған вата әкем кеткен. 42 жылы. Со 42 жыл барған жылы ұрысқа барған жылы өлген. Сөйтіп извещение келгенге біздің енді не қылады? Әммесі жаңағы Шымбайда қарындасы болған әкемнің. Со қарындасының үйіне келеміз біздер. Көшіріп алып кетеді. Сөйтіп Россиядан анамның әкесі, шешесі бар екен. Әммес біздер әкетемсіп келсе, апай бермеген. Ильясов фамилияһын йөрөтмәһәләр дә, Милахан апайҙың 17 ейәне Ҡарағалпаҡстанда йәшәгән 3-нсе быуын башҡорттар. Сөнки Милахан апай үҙе лә Мөхәммәтша исемле башҡорт егетенә кейәүгә сыға. Ул да Башҡортостандан. Содан кейін жаңағы күйеуім ұсияққа оқуға келген, Нөкіске. Кооперативный техникумда оқыған. Сөйтіп ұсияқта үйленіп қалды. Башқұрттар көбейді, азайды, қартайды енді. Башқұрттар енді үлкенлері қартайды, мен білет оғыларым, амес өлді. Енді менің өзім 71-ге шығамын, мысалға. Үргә Ильяс ауылы күренекле фольклор белгесе, драматург, халық сәсәне Мөхәммәтша Буранғоловтың тыуған ауылы. Милахан апайдың атаһы Ғайзулла Алатай хатта уны күреп белгән булыуы ла ихтимал. Бәлки улары туғандарҙыр да. Сөнки бөгөн Үргә Ильяс ауылында йәшәүсе Ильясовтар, Буранғоловтар бөйөк сәсәндең варithтары. Чимбайда яшәүсе Ильясовтар, Буранғоловтар был турала белмәй генә. Көшіп кеткелері ауылға қайтқанлар жоқ, ауылды жабында тұрады ғой, әмесім. Енді жастар ортқа кеттік, мамалар әмесім ұсияқта өліп қалды. Жастар сінеде жастар өздері жаңағыда көшіп кетті, біздің аренатар көшіп кетті мысалға, Уфаға, Башкирияға. Милахан апайҙың балаларынан өлкән улы Рәүф кенә Башҡортостанда булған. Әммә ул да Ырымбурҙың данлы Ильяс ауылын күргәне юҡ. Вот моя мать сидит, это я сам Рауф, потом сестренка Зульфия, Венера идет, потом Атуа, самый маленький. Это моя жена, это его невестка. Бифсара, да. Это Рано, это дочка моя третья. Рамзия. Рананы айттым ғой, еще братишка есть, еще там работает сейчас, он в Алмате приедет, Руслан. Біздің әйелім да, енді 2004 жылы өзінің тұрмыс құрдық. Со азыр мелінес ұрулары сатырып. Енді 2 қыз бір балам бар да азыр. Өзі Қарағалпақ миллеті.
Мөхәммәтша Буранғоловты 1917 елда Тоқсуран кантон революцион комитеты рәисе, 1919 елда кантон комитеты рәисе итеп хәлиләр. Оның өс бер туган агайыны була. 1929 елдан башланган репрессиянан улар нык зыян күрә. Чимбай калаһында Үрге Ильяс авылынан Буранғоловтар әлелә яшәй. Мен әкемнің қалғабатқа мен әкемнің қолына келген. Буранғолов деген адам. Сөйтіп, кегелді аты шыққан әміз балалары, әмі нәрсе нелері бар да, фамилия бар Буранғоловта. Сөйтіп, соларды тәрбиелеп, өзі үйлендіріп, менің әкем. Россияға апарып, әперіп, қыз әперіп, үйлендіріп, соны кегелі районға райфонның главный бухгалтер етіп орналастырады. Милахан апай өз ул өз кыз тәрбияләп үстергән. Улар барыһы югары белемле. Мен Ильясова Зульфиямын. Жасым 39-дамын. Врач болып істеймін. Нүкісте. Бүгін енді мамам зиярат күніне келгенмін 9 майда. Мамамды үйді көріп кетейін деп. Әмем жиналысы отырпыз мерді. Ағайын туысқанларым хамесі бар берді. Сіңілім болады. Венера. Бұның баласы. Ажиняс. Советтар Союзы тарқалгандан һоң Орта Азияла яшәүсе безнең байтак милләттәшләребез тарихи туган яктарына, Башкортостанга әйләнеп кайтты. Әмма уларның күбе һаман да үзләре гаилә корган, балалар үстергән, ияндәре туган, күңелләренә якын, ләкин сит җирләрдә балалар хакына яшәргә кала. Милахан апа Ильясова туган Ильяс авылын һагынһа ла кайта алмай. Башкорттар тапшыруның электрон архивын www.tv-garba.ru сайтында табырға мөмкин. Редакция менән бәйләнеш өчен телефон 251-73-92. Безнең менән Skype элемтәгә сыгу форсатыла бар, оның адресы Башкорттар Хадык ТВ. Телек тәкъдимдәрегездә әле экранда күренгән имейлга ибәрергә мөмкин. Әлегә тапшыру тамам, киләһе очрашканга тиклем хау булыгыз, дөньяны башкортса карагыз.